сайын ең біріншілерден болып ипилерімізді тапшырабыз хөкүмәткә, Ютазы элеваторына җибәрәбез бүген. Һәм инде бик зур рәхмәт авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә, җитәкчеләребезгә, үзебезнең механизаторларыбызга, комбайнерларыбызга, исән-сау гына ипиләребезне җыеп алырга. Ел инде бу ел бик җиңел түгел. Шундай коры ел килә, шуңа карамастан булган ипиләребезне җыеп алырга кирәк. Уңыш бик көтелгән уңыш түгел. Бүгенге көндә менә 3000-нән артык безнең ипиләребез җыеп алынды. Уртача уңыш 20 центнер. Яңгыр яуса инде 40 да, 50 дә булыр иде. Менә агрофирма Знакайда 40 центнерлы, 27-20 центнер бирә торган ипиләребез бар. Бүгенге көндә инде 50-дән артык комбайн эшли. Иртәнге 6-дан төнгә хәтле эшлиләр безнең механизаторларыбыз, менә үзебезнең водительләребез, җитәкчеләр, белгечләр. Шуңа күрә инде менә үстергән ипиебезне бергәләп җыеп алырга, үзебезгә уңышлар телисе килә. Шуңа күрә инде җыйган ипиебез җитәргә тиеш. Шурлыкка да, халыкка да, фуражга да җитәргә тиеш. Аны вакытында җыярга кирәк. Инде ел быел бик җиңел түгел. Шуңа да карамастан инде барлык көчне куеп үстергән ипиләрне вакытында җыеп алырга маршрут бар. Сезгә инде менә җитәкчеләр исеменнән, үзебез исеменнән сүз бирәбез. Бер бөртек икмәк тә югалырга тиеш түгел. Һәм инде вакытында җыеп алган ипиләрнең бәрәкәтен күрергә Ходай Тәгалә насыйп етсен. Бу бик зур бәйрәм. Аны без эшләгән вакытта да алып барадыр шулай. Беренче 10 еллыгына җибәрмәдек, шулай бит? 10 еллыгына булмады. Калганнары белән башлыйш килгәч инде бу эш тагы да ныграк мотор иттереп китте. Кичә 240 гектарлы басуда йөрдем. Кыду 7 комбайн, 27-28 центнер чыга. Кликовинасы 28%. Сабыл. Прекрасно. Уңыш бар эшләсәң. Мен сезгә исәнлек саулык телим, ветераннар. Руководителәргә зур рәхмәт, батырлык әйтер. Югалтусыз, пожалуйста, югалтусыз. Җыеп алыйк әле. Агрофирмасы 39,400 гектарда чәчүлек җирләре бар. Шуның 16,500 гектарын берлек һәм берлекле бузаклык культуралар тәэмин итә. Бүгенге көндә 15% мәйданда без уңышларны җыеп алдык. 23 комбайн бүген басу кырларында эшли. Басу кырларны гектардан чыгыш уңыш бүген 25 центнер. Тукай хуҗалыгында да инде районда birinçilerden bulup proje işlerini başlayıp җибәрдек. Biz инде баштагы көннәрдә 3 көн рәттән күп еллык культура испарситорлыгы соктардык. Бүгенге көндә борчак сугуны тамамладык һәм көзге будай сугуны тамамладык. Уңыш алай гелзарланырлык түгел, елына күрә инде уртача 15 центнер уңыш алабыз. Инде бүген кирештек арышны урып соктыруга. Шулай ук инде арпадан, будайдан көзге культураларга караганда уңышны без югарырак көтәбез. Мин Ибрагимова Хамия Хәйретдин кызы. 1941 елның 8 августында тудым. Минем туган елларым илебезнең авыр вакытларына туры килде. Сугыш чорлары, ачлык, ялангачлык, тормышларның авырлыгы шулкадәре үзәккә үтеп үстек без. Илләребезнең киләчәктә тынычлыгын телимен. Ходай Тәгалә безгә, илебезгә тынычлык бирсен, икмәкләребез булып торсын, елларыбыз тыныч булсын, куанычлы булсын, күкләребез аяз булсын.